Ya Rabbim, Һинән файдалы белем, бәрәкәтле ризык һәм Һин кабул иткән эш һорайым. Аллаһтың Хәбибе Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең һүзләре был. Гыйлем алуга килгәндә, ул айрылса кесе буынды кайгырткан. Баллар Аллаһ Тәгаләнең аманаты, гөнаһһыз иян ияләре. Күңелләренең сафлыгын һаклап калу безнең бурыс. Белем тауына тырышлык яки илке халкылык менән артылулары ла, ял көндәрен файда менән үткәрүләре өчен дә без яплы. Мәсәлән, ямлы яйда мәсеттә балалар өчен лагерь оештырһак, бездән дә шәбрәк кеше булмас. Кыямат көнне әйбе, әдвишәүші, ушал, біләт битінді. Аның нәртәкәйе бар, Исрафил фәрештәнең? Исрафил ул иң азапка мемлекет. Ну, иң азапка үле. Менә кыямат вакыты yetkәч, Исрафил фәрештә сул үргәннән соң кыямат башлана иншаллах. А потом 4-нче фәрештә нинди фәрештә? Еще бер фәрештә калды. Азраил. Аллаға шөкер, күркәм мизгелдең икенче яртыһында ла дини курслар алып баручы хәзрәтләр бар. Шуларның береһе Дәүләкән районы Кадыргул авылының Нур мәсете имам хатибы Нургали Тимиргали улы Рамазанов. Атай мәрхүм үлгән вакытта ниндидер ниятка кердем. Мин әйтәм, үзем укып саксам, мин әйтәм, шунда авыл yerендә ниндидер ярдәмнәр бирнем. Шундый ният менән йөренәм, эшләп үзем Уфала инде яшәнем. Уфала эшләнем, заводта сварщик булып эшләп йөренем. Адактан ниндидер Аллаһ Тәгалә әтәргәндер инде ишеткәйнем, безнең Уфала ниде Городской дом культуры дип әйтәбез, онда укулар алып бараны. Барып белештем, ниндидер курслар башланган, вакытлар үткәйне, өлгермәсмен дип, куып җитәлмәсмен дип бу группаны туктап калдым. Тагында вакытлар үтте. Мәсет кырына үтеп йөрим кайткан вакытта туктамайтан бер кирип сыгайм әле. Мәсеткә белешеп. Белешеп сыктым. Укулар башлангайны, башланса ла кирегә булдым укырга. Әлхәмдүлилләһ дип әйтәм. Аллаһ Тәгаләнең ярдәме менән башланган группаларда куып тоткан булдым. Алардан да мөҗтәдрәк Аллаһ Тәгалә хәтерләрен астырып, ваятларны йөргән сайын, утырган сайын, эшкә барган сайын, троллейбустамы, автобустамы ятларга тырыштым, итәргә тырыштым. Устазларыбызга зур рәхмәт, инде алар зур ярдәм бирделәр. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ, әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Билдәле шәйх Мөхәммәд Әсләм әйтүенсә, балагызга Коръән хафизы булу мотлак түгел. Безнең заманда уга Пәйгамбәрбез галәйһиссәлату вассаламга карата һөюдән хафизы булу зарур. Укытканда нимәне тәү нәүбәттә өйрәтергә кирәк дигән һорауга был шәйх иң башта Аллаһтың илчеһе саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, уның гаиләһенә һәм барлык сахабәләрне әдәп һәм һөюгә күндерү дип җавап биргән. Нургали хәзрәт тә яшь йөрәктәр Аллаһка, Рәсүлебез галәйһиссәлату вассаламга тартылган. Динебезне ентекләп, зур теләк менән өйрәнһен дип олы тырышлыгын һала. Әлхәмдүлилләһ, балалар да һынатмай, ысын күңелдән белемгә ынтыла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Мына әлеге вакытта минем кайтканга хәзер 10 ел артык үткәндер инде. Шунда 15-нче елда кайтып авылыбызда мәхәллә оештырып, халыклар белән авыл кешеләре бер карарга килеп, авылга мәсҗид кирәк дип, мәхәллә оештырып, еләп кына мәсҗид турасында уйлап, мәсҗидте ярдәм төдергә булдык. Без иң әүвәл башлагансы мәсҗидне менә хәйрия концерт оештырдык. Аңа Дәүләкәндә яшәүче Илһам авылдашыбыз бар. Ул аның ни менән инде шулай бергәләшеп, теге халыкларның ярдәме белән мәхәллә теге концертлары, хәйрия концертлары белән күп мәдәр аксалар белән кешеләрнең ярдәме белән фундаментларын салып, 2 ел эчендә шу мәсҗидне без әлхәмдүлиллаһ салып та кирдек. Бар тала Аллаһ Тәгаләнең нибетеннән ярдәме. Кешеләр табынды, егетләр дә, авылдашлар да бар тала. Кызганычка каршы менә шунда кемнәр ярдәм иткән, кайберләр юк инде, алар өчен дуалабыз. Аллаһ Тәгаләнең кыямәт көне рәхимлекләренә ишетсен аларда. Шул савапларга иншалла. Әлеге вакытта менә берничә еллар инде шунда балаларны укытып йөрим, шу мәсҗидтә үзем имам хатип булып эшләйм. Динне алып барга тырышабыз инде. Фәнзия абыстай имам хатиптың төп ярдәмчесе уң канаты. Күлә сизле Мөләйим апай дәресләр арасында балаларда телеңдә йотырлык былау, хуш етле үләнле сәйдәр белән хыйлай, күңелләрен күтәрә. Кадыргыл авылының күркәм мәсҗиденә тирә-як авыллардан йыелып укучы балалар был яйда күп нәмәгә өйрәнде. Адан әйтергә, тәҗвид буенча укырга, әхлак, әдәп кагыйдәләрен зур ихласлык белән төшенә. Һәм буның менән генә сикләнмәй улар. Ата-инәләренә, якыннарына үзләре өйрәтүчеләр, yetkirүчеләр. Алар өйрәнәләр. Кызганычка каршы әйтәбез, менә никахлар укыган, яшьләргә никах укыган вакытта балаларны алып киләләр, ниләрендә, олы кешеләр, ата-инәләре үзләре телләре әйләнмәй, ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип кәлимә сүзләрен әйтеп китергә. Балаларына никах укыр алдыннан өйрәтергә туры килә. Бу бит инде ата-инәнең иң әүвәл бурысы. Шуңа күрә әлеге вакытта менә шу укыган, гыйлем алган бәндәләр, балалар дип әйтәбез. Алар иншаллаһ алдагы гомерләрендә ата-инәләренә, туганнарына, апаларына бартына ла өйрәтерләр. Алар беләләр тәһарәт алырга. Алар әйтәләр, шуны ярай ашарга, шуны ярамай ашарга дип. Ата-инәләр безгә үзләре әйтәләр. Минең кызым, минең улым шуны нитмәйтеләр. Моны алмайбыз. Шундый булсын, хәләл булсын дип кенә торалар ди. Менә шуңа күрә безне алар ата-инәләрен алар да үзләре тәртипкә тоткан күренделәр. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламне Аллаһты яраткан баланың зиһене яктыра, йөрәге сафлана, булмышы дуга, Коръән менән баясак. Илаһи һөю менән хугарлыган кискә йөрәк яктылыкка гына ынтыласак. Балаларыбызды динебез нурынан мәхрүм итмә, Раббым, имандарын куәтлә.